Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, mim sakin qagidalarin davam etamiz. Bugungi darsda biz ikkinchi qagida bilan tanishib ketirmiz. Birinchi darsda bitini mim sakinli mim uchrashdi ekan o'zining egizak sing'orana. Shulay uq mimga uchrashdi ekan. Bu bizning idg'om qagidasi bo'ldi. Shulay bit. Amina bugun biz tanışabız ikinci qagida. Agarda sakinli mim harab basmasında нәрсә дидек? Sakini qo'yilmay podskaska bularaq, шулаймы? Чирый икән бә хәрефене бу вакытта ихфа, яшири уку була. Араб телендә инде ул кагыйдә ихфа шафавия дип әйтелә. Ягъни иренгә яшерү. Ничек итеп укыла ул? Мәсәлән, мим, сакинле мим, шулай бит. Моның асылда сакине бар. Әмма гараб басмасында язылмый дидек. Безгә подсказка була. Димәк, монда бер нәрсә язылмаган, мим хәрефен бит ничек булса да укырга кирәк. Шулай бит. Монда укый алмыйбыз. Сакиндә булмагач, фатха, кәсра, дамма да булмай, ул чорады б хәрефенә. Б хәрефе килә, шулай бит. Ага. Димәк, монда мим сакиннең ихфа шафавия иренгә яшерү кагыйдәсе бар икән. Димәк, бу хәреф ничек укыла? Бу чиракта мим хәрефе иреннәрдә бераз гына тотып тоткарлап тиеп инде, менә ирендә яшергән сыман укырга кирәк. Мәсәлән, илейхим әзрәк кенә шушы мим хәрефен ирен арасыннан чыгарып, ирендә яшереп укырга кирәк. Монда галимнәр әйтте инде, бер төр галимнәр иренне тулысынча ябып бетерергә кирәк дип әйтәләр. Илейхим дип. Кайбер төр галимнәр шушы Qur'an укучы дигәндә кыйраат галимнәре ирен арасында әз генә ара калырга тиеш дип әйтәләр. Менә булайрак илейхим бил мавадда. Мәсәлән, икенче мисал, мим сакин чирады б хәрефенә. Шулай бит, араб басмасына б хәрефе менә шулай әзрәк кенә бутап җибәрә торган дип язылган, шулай бит. Мәсәлән, ترميهم بحجارة يعني сакинле мим чирады б хәрефенә, димәк, иреннәрдә мимне яшереп укырга кирәк. Без аны хәзер Кураннан да мисаллар карап китәбез. Менә әле генә караган мисалны да карагыз, Фил сүрәсендә шулай бит. ترميهم بحجارة من سجيل. Монда мим сакинле мим, өстендә берни сакинле тормый, ул б хәрефенә чирады. Димәк, бу мимне ирендә яшереп, әзрәк кенә тотып укырга кирәк. ترميهم بحجارة. Хәзер без Алак сүрәсеннән шулай карарбыз. Алак сүрәсенең 14нче аятыннан карасак, менә монда күренә мим сакин, шулай бит. Мим сакин икән каян беләбез? Сакин гарәп басмасында булмау. Чирады б хәрефенә. Димәк, әләм я'лам би анна Аллаһ яра. Әләм я'лам иреннәрдә тотабыз, әзрәк кенә. Әләм я'лам би анна Аллаһ яра. Ягъни мим хәрефе б хәрефенә чираса, мим хәрефен иреннәрдә яшереп, әзгенә тотып укырга кирәк. Әләм я'лам би анна Аллаһ яра. Хәзер тагын мисал карарбыз. Мутаффифин сүрәсен ачсак, 17нче аятта күрәбез. Монда кунтум мим сакин чирады б хәрефенә. Димәк, мимне тотып укырга кирәк. Кунтум бихи. Моннан башлаган инде менә. Сумма юқалу һаза аллази кунтум. Иреннәргә җибәрәбез, иреннәрдә яшерәбез. Кунтум бихи تكذبون. Kuntum irində яшерәбез. Ни өчен яшерәбез? Чөнки мим сакин б хәрефенә чирады. Kuntum bihi tukadhibun.
Бу мим сәкеннең икенче кагыйдәсе. Ихфа шәфәвия дип атала. Иреннәрдә яшерү. Һәм инде безнең өченче кагыйдә калды. Ансы инде изһар. Ничек бар? Шулай укылу кагыйдәсе. Ансы без киләсе дәрестә алырбыз. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.